Коронавирустан мин үзем дә куркам, бөтен кешеләр курка, чөнки бу җир шарында таралган чир. Бер җирдә бер төсле булуы бар, бер җирдә бер төсле булуы бар. Хәзер бөтенебез дә шушы чиргә каршы көрәшәбез генә түгел, Аллаһ Тәгалә якын килеп сорарга тиешбез. Мин инде Аллаһ Тәгаләдән якын килеп, Аллаһым, мин әйтәм, бу чирләр адәм балаларына гариплек китермәсен, Мондый начар чирләр белән беребезнең дә үләсебез килми. Яшьләр яшәсен, авыртмыйча, көчле куәтле булып эшләсеннәр. Моның бер мисалын белгертергә фәрештәләрдән сорадым. Бер мисалын белгертегез әле, бу чир каян килеп чыкты, нәрсә өчен бу вирус дигән нәрсәләр каян килеп чыкты дип. Хә, төш күрдем. Төш күрдем, миңа фәрештәләр бер басуны күрсәтте. Бер басу, басуда бер үзем. Ул басуда менә ни ямь-яшел, ямь-яшел, ямь-яшел уҗым булырга тиеш ие. Көздән чәчкән ямь-яшел басу яз көне ничектер хәзер коричневый төскә кергән. Ниләре, һәммәсенең кырый-кырыйлары ямь-яшел. И Аллам, дидем, Нишләп бу җылкып-җылкып та арыш басуын карадым, җылкып-җылкып та тамырлары үлгән. Хәзер нәрсә дидем? Менә бу вирус чиренә каршы инде бу теш. Я хәзер Аллаһ Тәгалә, мин әйтәм, моны хәзер теге җир хуҗалары патша буламы инде ул, я чиновниклар буламы? Мин моңа әзерләнеп, мин әйтәм, чиновникларга хат язырга кирәк, или, мин әйтәм, берәрсенә әйтеп хәбәр җибәрергә кирәк. Бу җирне сукалап, сабан ашлыгы чәчәргә кирәк. Сабан ашлыгы бодай була. Яздан чәчкән ырлык тишелеп чыкса, адәмгә туклык килә. Хәзер бу вируска мин бик сөендем. Бу вирус бетәчәк, тамыры киячәк моның. Моның хәзер кыштан булган чирләр, яз көне, Алла бирса, кешеләрнең тәртипләре аркасында, кешеләр Аллаһы Тәгалә җакын килеп, туганнар белән дуслашып, дуслар белән туганлашып, патшалар белән әйткән сүзләрне тыңлап, Аллаһ Тәгаләнең шәригатен үтәп, сөннәтебезне үтәсәк без, шушы сабан ашлыгы шикелле яшеллек белән яшәү булырга тиеш. Шуңа сөенәм, сабан ашлыгы яшьнәп-яшьнәп тишелеп чыкты. Яшьнәп-яшьнәп тишелеп чыккач та, чир бетү дигән сүз ул. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә якын килергә кирәк. Бу чирләр бетә, Алла бирса, бөтен адәмнәргә сөенеч килсен, туклык килсен. Бу чирләр сөйләшергә дә куркам, бу чирләр бөтен илдән чистарып калсын. Тагы да әйтәсем килә, бик каты дару эзлиләр, хайваннарга салалар бугай инде. Менә өйдә утыргачын телевизор карарга туры килде әле миңа. Телевизордан карап күпне белә башладым, политикага да керә башладым әле. Мин аны белмим инде нәрсә икәнен. Менә шушы врачларның, башлы профессорларның, башлы академикларга бу чиргә каршы дару ясарга Аллаһ та ярдәм бирсен. Шушы дару ясарга аларның башларына гыйлемлек килсен, башларына сәламәт зиһеннәр килсен, алар җиңүче булсын. Бу вирусны башлы кешеләребез җиңәргә тиеш. Бу корт кына бит. Бактерияләр гына бит ул. Бибиниса апа, менә сезнең яшь вакытларда исегезгә төшерегез әле, нинди дә булса үләт чире булса, тәкъбир әйтә-әйтә, безнең мөселманнар сарык суеп, Аллаһ Тәгалә рәхмәте өчен тәкъбир әйтеп Аллаһтан сораганнар. Шулай булырга тиешме? Менә хәзер әйтәм. Менә хәзер корбанны да әйтәм. Күл буена чыгып, күл буена чыгып, теләк ашы үткәрәләр ие. Җаңгыр җаумый бит. Җаңгыр җаумый бер җылны. Без бала-чага. Хәзер әниләр әзерләнә. Бездә изге күл диләр инде, зират күле ул. Зират күл бик чиста, хәзер батырганнар аны, тирес, тирес тулганында. Шул зират күле изге күл, чөнки зират җанын стенасыннан башланып китә. Менә шул нигә җыелалар. Бер вакытны безнен бик укымышлы әниләр инде әйтәдер, Кашап мулла дип. Ул сугыш вакытында да фашистларга ниләргә бирешмәгән, динне сатмаган. Әйе, динне сатмаган, авырлыклар кичергән. Шуңа күрә шушы бабайның хатыны теләк ашы уздыра торган булган. Чыгып басыгыз әле, дигән. Чыгып басыгыз, дигән, сез, дигән, теләк ашына теләргә тиеш, дигән. Бер хатын әйтә, ни ди, миңа су булса ярый, яңгыр булмаса ярый, ди. Ә, ди, менә шушы нихәтле төркем арасында бер хатынга су кирәкме икән, яңгыр кирәкме икән? Ә нәрсә ул галим кешесе әйтте, менә шушы бер хатын аркасында Аллаһ Тәгалә шул хатынны да Аллаһ Тәгалә якын китерер өчен, теләк ашында аның да теләге булсын өчен җаңгыр бирә, диде. Менә теләк бер хатын аркасында, аңлыйсызмы? Бөтен авыл халкы теләк ашы, хәмесә ни, әүвәл кеше бик башлы булган ул. Кайсыгызга теләк ашы, җаңгыр кирәк дигән. Ә бер хатын килеп баскан, миңа булса ярый, булмаса ярый. Менә шул хатыннан мәҗбүр әйттерәләр. Ничек син үзеңгә кирәк булмаса, туганыңа кирәк, күршеңгә кирәк җаңгыр, үсемлеккә кирәк, хайваннарга кирәк җаңгыр, кошларга кирәк, чыпчыклар да җаңгыр суы белән кыена. Менә шуннан соң И, белмәдем ич мин. Мин аңламадым ич аны. Миңа кирәкмәс, бер нәрсә кирәкми дип уйламадым, дип гафу үтенеп, шул көнне кыеп-кыеп җаңгыр җауды. Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре ишетте. Ә менә нәрсә, бөтен кешеләргә теләк теләргә өйрәтәсем килә. Теләк теләү ул, гарәпчә сорамыйбыз, гарәпчә мин дә белмим. Эй, Аллаһ Тәгаләм, авырлык килдеме? Бу авырлык җиңеллек белән булсын. Бөтен адәмнәргә җаңгыр да булсын, бөтен адәмнәргә ризык та булсын. Менә хәзер, эй, яшел үлән, яшел үлән. Зыяратка, зыярат кылырга кайттым. Тез башына хәтле яшел үлән, беренче капус үлән. Шуны чабып, шуны киптереп, хайваннарга киптереп, ризык итеп дава була бит, майский үлән. Майский үлән. Инде хәзер шушы үләнгә нәкъ канәгать булып, ә икенче пакус бар бит. Ә икенче пакус инде көзге үлән була. Көзге үлән чәчәкле дә була, камыллы да була, ни дә була. Менә шул үләннәргә дагы җаңгыр да кирәк бит. Ә менә шушы җаңгыр булмаса, Үләннәр булмый, икенче пакуста ризык булмаса, хайваннарга ризык булмый. Һаман телләргә кирәк. Аллаһым, син туклыкны бирдең бүген, дәвам ит туклыкны. Аллаһ Тәгалә, син миңа байлыкны бирдең, ул байлыкны рәхәтен бир. Бәлки коронавирустан да теләк ашлары уздырып караргадыр? Коронавирустан теләк ашлары кирәкми, чөнки кешеләр белән кешеләр очрашырга ярамый, штрафовать итәләр. Бәлки, корбан чалып сораргадыр? Корбан, корбан аенда, Алла бирса, кеше үзенең гаиләсенә корбан чала икән, мулла сорый, нәрсә ди? Нәрсә, нинди сәбәптән син корбан чаласың, ди. Муллага әйтергә кирәк, менә мин бу чирләр бетсен өчен нәзер әйтмәдем, корбан чалырга уйладым. Корбанның чалуы Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа якын килдең, ди, теләгең кабул булыр, ди. Аллаһ Тәгалә якын килеп, менә бу корбанны өч бүлешкә бүлә, халык җыеласы юк, бер өлешен үзе ашый, бер өлешен ятимнәргә өләшә. Бу Вирусларга каршы салынган корбанның нияте кирәк. Ният нәрсә? Менә уен кирәк. Корбан ул төрлечә. Бала өчен чалалар, нәзер өчен чалалар, гаилә өчен чалалар, шатлык өчен, борчу өчен, мәетләр өчен дә бик күп ул. Ә бусы вирус өчен кара, Фәгыйлә, дөрес әйтәсең син. Вирус өчен корбан чалып, Аллаһ Тәгалә якын килеп сорасак, әй, безнең профессорларга, безнең галим кешеләргә, академикларның башына Аллаһ Тәгалә белем чишмәсенә вируска каршы дару бирер, Алла бирса. Шул дару белән бөтен адәмнәр Шатлык, сөенечләр килер. Менә бу сабын, сабан ашлыгы чәчүе, мин өмет итәм, бу авырлар бетеп, кеше яңадан тук булып яшәчәк, яшәчәк. Яшел ул яшәү дигән сүз. Булды.